Дуслар, дәвам итәбез, аралашабыз, сөйләшәбез. Яңа килеп кушылучылар булса, без бүген сөйләшәбез. Әти кызы, әни малае. Шундый проблемалар да бар менә әти белән әни арасында, әти белән кыз арасында. Гаилә булгач, болай инде нишләтәсең инде? Әйе, аталар, уллар проблемасы дигән әйбер турында да сөйләшәбез без сезнең белән, дуслар. Кайбер радио тыңлаучыларыбыз э, кушылып болай да диләр. Әйе, оҗмах бит әниләр аяк астында диләр. Минем уйлавымча, әни кешегә ачу сакларга һич кенә дә ярамый, үпкәсен җибәрергә кирәк. Бу инде алдагы бер СМС-ка иде. Әнием кызым миңа үпкәләде, гомумән минем белән сөйләшми дигән иде. Һәм тагын бер СМС бар. Минем дә әниемә үпкәм бар, бу инде кечкенәдән. Менә шул үпкә инде олыгайсам да, хәзер үзем әни булсам да, минем яшәвемә комачау итә дигән. Менә ул бит инде әни кешеләр э, гадәттә ничек дип әйтә, менә шул ишеткәнем бар. Менә үзең Анда балаларың булгач, аңларсың. Менә син мине аңларсың әле. Шундый очраклар да булгалый бит. Аңлаучылар булдымы? Аңладыгызмы үскәч? Аңладыгызмы үскәч? Без дүрт бала үстек. Мин бердәнбер малай. Әтидән сораганнар, малаеңны ныграк яратасыңмы соң дигәч, бармакның кайсысын тешләсәң дә бер төрле авырта. Шуңа күрә барысын да яратам дип җавап биргән. Э, тагын бер смс бар. Э, Сәлам, сәлам. Кечкенә чакта мине бөтен авылның да баласы, олы баласы буларак беләләр иде, чөнки мин парторг малае идем. Әти бик авторитетлы кеше иде, мине кем баштан сыйпый, кем кәнфит, прәннек белән сыйлый, сыер савучылар яңа сауган сөт алып бирә, аннары беркем дә тигәне булмады, чөнки беләләр иде, әти Сабан туй батыры. Бик көчле иде мәрхүмкәем, аны гел сагынып сөйлиләр авылда. Менә бит әти малае булучылар да яза безгә. Ә менә бер радио тыңлаучыбыз мондый проблемасын язган. Хәерле иртә, иртәнге чәйләр. Без өч бала үстек. Э, олы апам, мин уртанчы кыз дигән, һәм төпчек энекәш. Әти бик каты малай көткән дигән. Шуннан соң э, малай тугач, бөтен игътибар э, малайда һәм апамда дигән. Мин ничектер нитеп калдым дигән. Урталыкта югалып, югалып калдым дип язган ул. Монда дөрес аңлашылмый. Менә шундый үзенең хәл тормышларында җибәрәләр безгә. Дуслар, ә сездә ничегрәк? Безгә әйтер сүзегез, фикерегез булса, WhatsApp номеры ачык 8917 85 55 91 дә 5.